Ул вакытта без билейдик, Чаллыдан, Систайдан, Алексеевскийдан yüzләгән кешене СИЗОга алып киткәннәр, төрмәләргә утыртканнар. Башка берәй бер дә белмәйдек. Исемнәрен дә белмәйдек. Әмма ләкин әкренләп әтяниләре безгә чыкты. Казаннар әзрәк килде. Һәм инде 13 декабрьләргә без инде билейдик. Кемнәр утыра, кемнәрне кыйнаганнар, әйтик Рафаил Зарипов турында билейдик. Ана Алмазгалиевның Зинис органын кисеп алганнар, алар хакында билдик. Безгә беренче информация килеп иреште. Biz bunu үзебезгә күрәйме эшкәрттек, нәрсә эшли алабыз. Казанда митинг уздырдык, Түбән Камада митинг уздырдык. Мин үзем мәсәлән Миннехановка хат яздым Татарстан президентына, тикшерү комитетларына, төрле мөрәҗәгатьләр. Без бу юлны үттек. Беренче үтәргә тиешле юлны. Ягъни халыкка беренче информацияны чыгардык, дөрес информацияны. Моны без дә эшләдек. Казаннан Агора хукук яклау оешмасы да эшләде. Илмир Имаев та бик күп эш эшләде. Менә Әлмира ханымнар, Таһир Миңнебаевлар интернетта хәбәрне тараттылар. Без буларның блокадасын үздек. Булар шурнап алып, шушы мөселманнарны кыйнап, гарипләндереп, блокадага алып, шушылайтырып, булар өстенә ягып, бүтән булмаган бәла казаларны шушылайтып кына эшне юммакчылар иде. Без буларның блокадаларын үздек. Дөрестлек дөньяга чыкты. Әле бу җиңдик дигән сүз түгел. Бу дөрестлек чыкты. Әле процесс бара, егетләр утыра һаман. Безгә хәзер бу егетләрне акларлык адымнар эшләргә кирәк. Ягъни алга таба инде митинг пикетлар әлбәттә дәвам итер. Алга таба монда хәзер көчле адвокатларның килеп керүе кирәк эшкән. Алга таба кирәк буларның үзләрен судка бирергә, кемдер кыйнаган. Хәзер менә мин шундый анализ ясадым. Менә бу кыйнаучылар, ягъни хукук саклау органнары, прокуратура, судлар, полицейскийлар, булар өлешчә танырга мәҗбүр булачаклар кыйнаганнарын. Чөнки дөньяга чыкты. Әмма ләкин шул ук вакытта булар егетләрне чиркәүне яндырганнар, ракета атканнар дигәнне дә калдыралар. Ягъни икесен бергә бутап, ягъни кыйнау булган, әзмәс, әмма ләкин кыйнаганнар имеш чиркәү яндыручыларны. Шушлайтып халыкның башын буттап, шушлайтып чыкмакчы булалар. Әмма ләкин безгә хәзер исбатларга кирәк. Чиркәүне дә булар яндырмаган, ракетаны да бу егетләр атмаган, кыйнауны шушы хукук сакларга тиешле кешеләр кыйнаган. Полицейскийлар, тикшерү комитеты кешеләре, Мәскәүме, Казанмы, Түбән Камамы асын хөкүмәтләр. Шуңа күрә хәзер менә адвокатларның килүе бик яхшы булды бүген, Уфаларның килүе яхшы булды. Бу эшне адвокатура югарлыгында бәйсез адвокатларның булуы кирәк. Мәскәүләргә, халыкара оешмаларга чыгарырга, инде безгә, без бит җәмәгатьчелек, без иҗтимагый оешмалар. Безгә шушы митинг пикетларны дәвам итәргә кирәк дип уйлыйм. Чаллыда да, Түбән Камада да, Казанда да, кирәк икән Мәскәүнең үзендә дә. Мәскәүнең глобаль максаты торамында. Бездә күрсәтергә телиләр Татарстанда, Кавказдагы шикелле стабильность юк. Монда сугыш, монда кеше үтереш, һәм башкасы. Һәм инде безнең яшьләребезне дингә кергән, Аллага шөкер, әдәпле, әхлаклы яшьләребез име. Алар бит кеше үтерү минем башыма китерә алмыйм. Кеше үтергә Иленәскигә. Мин химкомбинатны төзегән кеше. Төзелештә химкомбинатның беренче каучугын алган кеше ясап. Шушы химкомбинатны төзегән һәм мин аны беләм, технологиясы ни монда, нәрсә бар, газ бар, башкасы бар. Мин менә начальник милиция белән дә сөйләштем, шушы пикеткә дигәч чакырып нитләр, алар белән танышмыйм, сөйләшеп утырдык. Анда бит шушындай снаряд белән ибәрсәң, снаряд чынлап торып ату булса, җәмәгать, Алла сакласын, химкомбинат шартласа, андагы газ әйберләре безнең менә якын тирәдәге бер шәһәр калмый, бер халык калмый. Моны акылы булган кеше, ширле булмаса, аны эшләми. Мин әле үзебезнең мусулман җегетләрен, или гади халыкның да аңар берсе дә теләми. Берсе дә теләми. Шуңа күрә менә бу аңламаган безнең затларны Мәскәүдәге югары үзенчә сәясәтче дигән кешеләрне. Һәм инде аларга ярып, менә кызганычка каршы мин үзебезнең җитәкчеләрне дә әйтәсем килә, кызганыч. Мин Рөстәм Нургалиевичнең фаҗигасын уртаклашам, бик зур кайгы. Но әмма ләкин менә шушы акциялар бар дип, кайсыдыр органнар сүз чыгаргач, ул ничәнче көнне тотылды, табылды ди. Сез уйлап карагыз, өстәге югары начальник инде тотылды дигәч, нишләсен мескен милиция бер караганда. Аңар әйтергә кирәк, печать сугырга кирәк. Табылды дип.
теге зур масштабта исламга, мусульманга каршы һөҗүм бара. Без менә шушы бөтен глобаль масштабта күтәреп, зур итеп акция үткәрә тиешбез. Һәм шушы менә соңгы арада Рәсәй дәрәҗәсенә күтәрелә. Ну бу Мәскәүдә була 26-сында, 26 ноябрьдә була. Ну без аңа хәтле без монда январда буталдым. Шуның өчен без менә хәзер уйларга хәрәкәт итәргә тиешбез. Әйтеп менә хәзер бер тугай әйтеп кенә әйтәм, бер-ике генә минут. Менә бу мөселманнарны бит ничек әйтәләр? Менә чистай түбәкаблар, ана теге шортлаттылар, ракет төшерделәр. Бу теге менә заманасы Адольф Гитлер Рейхстагны яндырды, бөтен коммунистларны, калган бөтен оппозиция кырып себерде. Мәскәүгә кирәк Наши ракеталар, ширкәүләр яну кирәк, повод кирәк. Ничек та булса пух ракеталар бөтен Татарстанны. И шул бер вакытта мөселманнарны, сәясәтчеләрне. Шуның өчен без монда теге без артка чигелмәгә тиешле. Менә ярыялар шыкырына хәзер Европаларда, Мәскәү менә сезнең эшегез зур булды. Менә Тагир Миннебаев интернеттан теге җибәреп алды информациялар. Әкрен-әкрен генә без чыгып киләбез. Дөньяга чыкты бу хәлләр. Дөньяга чыгып киләбез. И шуның өчен без күтәргә тиешбез, тагын күтәргә. Чөнки әгәр дә без хәзер тукталып калабыз икән, без тигез. Җәмәгать. Татар халкын бетерү буенча татар халкын окончательно низваит итү эше Путин килгәннән соң 2002 елда Казанның 1000 еллыгыннан башланды. Казанның 1000 еллыгын үткәргән булып, Россиянең правительствосы, Россия җитәкчелеге татар халкын ничек замашит итү өчен конкретный программа эшләде. Мин үземә булган җаваплылыкны үз өстемә алып, Россиянең теге Совет Безопасности тарафыннан татар милләтен бетергәннән соң башка русский милләтләрне бетерү буенча конкретный яшен закон, яшен постановление булуын үз өстемә алып әйтәләм. Һәм соңгы шушы елларда татар халкына карата Казанда барган сез интервенцияны күз алдына китерә алмыйсыз. Башкортстан белән заигрывать, Башкортстанга менә, пожалуйста, рәхим итегез, Казанга менә булай. Путин килеп 2002 елда Казанның килеп, Сабан туена килеп, татар хатыгына башын тыккан булып, татарның бүтән 95% налогын алып китте Мәскәүгә. Хәер, алар бездә үткәргән була универсиада. Универсиада әйттеләр, әйме безнең татар акчасына 40 меңгә диниләр төзеп спорт комплекслар төзебайманда татарның керә торган урыны да юк. Әйтәсем килә, Татарстанда татарны яклау буенча зур эшләр эшләнелә. Әмма ләкин үзебезне күрсәтә алмадык. Без күрсәтә алмыйбыз. Индеге Марида правозащитниклар бар, башкортында бар, монда бар, Якутта бар, моны эшләп тор, татарны яклаучы гына юк. Сеңлем Илмира, сезгә зур рәхмәт, татар сезнең аша һәм менә Таһир аша башка тагын яшьләрне күбәйтеп, шушы татарны яклау буенча правозащитник көчне күбәйтергә тырышырга кирәк иде, без сезгә ярдәм итәр идек. Альмира ханым, менә бүгенге сөйләшүдә, бүгенге утырышта бит инде мөселманнарны яклау оешмасы төзү турында да сүз барды. Һәм инде менә инициатив төркемдә төзелде шикелле. Менә ул нәрсә белән шөгыльләнәчәк? Ничек күз аллыйсыз? Мин, как исполнительный директор Башкирияның за права человека и гражданин уже 7 ел безнең организация Минюста регистрация үткән организациядә эшләп мин бик күп күрдем, ничек хәзер мөселманнарны бик нык кысалар. Мин уйлыйм, что хәзер ни өчен кысалар? Потому что акыллылар дип күрәм мин аларны. Судларда яклаштым аларны. Акыллы, ичмәй тортмаган бер доказательств. Менә мин как защитник полной ответственностью әйтәм, никаких доказательств обвинений ул балаларда булмады. Кроме как засекреченные свидетели, сами же сотрудники и неизвестные какие-то люди. Берсендә күрсәтмиләр, по делу ничего не знают, менә шул сүзләрне карап, ул мусульманнарны осуждать итәләр. Это, конечно, бессилие власти. Поэтому бүгенгә уже бу менә хәзер чисто белдә булган эш, это фашистлардан да хуже. Аны бит белергә кирәк. И поэтому мусульманнарны кысалар. Хәзер необходимо объединение юристов, известных правозащитников, которые знают мусульман темаларын белә, бергәләшеп, җыелышып, довести до президента, не дать ни одного мусульманина обидеть, если он не виновен. А виновен или не виновен, он сразу белеш. Я вот уже күп уголовных делларда булгач, виновен булса, ул МВДлар бүтән доказательствны әләкәчән чыгарлылар, и СМИ буенча, и олар, вот смотрите, күпме мин әйтәм невиновный дип, минем сүзгә бер факт куймыйлар виновный дип, потому что
Настейтелерлар, юг фактлар. Уравнан топ, кого хотят мусульман, душат, убивают, поэтому необходимо объединение. Мы будем объединяться, и каждого мусульманина будем защищать. Другие веры придут, и их будем защищать. Потому что я, как правозащитник, не имею права только мусульман защищать. А это у нас будет именно центр по защите мусульман. Потому как только на мусульман идет такое гонение. Вот обратите внимание, Йонган церковьларны, иудейларны ведь тот матлар. Екинши конфессийларны тот матлар. Почему именно мусульмане? Может быть, кто-то другие подожгли, например, эти. Только это говорит о том, что сегодня идет жестокое гонение мусульман. И все люди должны консолидироваться и защитить. Защитить обязательно, потому что Шулхатли Москвы, это вообще целенаправленная политика. Он ведь Бельянкиша сразу куря, что мусульмане, как правило, это очень благочестивые, добропорядочные люди. А эти ребята, если раньше там придумывали Хизбут Тахрир, причастность или еще, этих даже причастности никакой нет, никакой организации. Это просто мальчики, читающие Коран, живущие по законам ислама. А одна семья вообще наполовину русская, наполовину татарская. Бірсінің тещасы церковь ходит, крестится, бірген татуйты бияшилер, бір-бірсі таушылар. Ну как у Каши Юагдара Ширкевны, когда его мама ходит туда молиться, понимаете, это же. Поэтому надо объединяться. Мы сегодня создадим очень большое объединение. Потихоньку начнем. Аллах, оно будет сильным и крепким.